Октябрь ахырында социаль жилтерлерде яшьләр арасындагы сугышу факты теркәлгән видео таралды. Бу хәл Зәйнең бер клубында була. Кыйнау нәтиҗәсендә 2 зыян күрүче медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Тикшерү барышында аларда күп санлы тән җәрәхәтләре, хәтта күзләренә кан саву очрагы ачыклана. 4 ноября 2024 года Заинским городским судом удовлетворено ходатайство заместителя начальника следственного отдела МВД России по Заинскому району об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу в отношении 4 жителей города Заинска, подозреваемых в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 213 Уголовного кодекса Российской Федерации. Аларга карата хулиганлык, җәмәгать тәртибен тупас бозу, әйләнә-тирәдәгеләргә хөрмәт күрсәтмәү, каты предмет кулланып сәламәтлеккә зыян салу маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Тоткарланучыларның иң яшенә 31, өлкәненә 33 яшь. 3 шикләнүче дә гаиләле, балик булмаган балалар тәрбиялиләр. 4-сенең берсе моңа кадәр урлау очрагы буенча җаваплылыкка тартылган булган. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.